очень приятно, что сегодня очень много среди выступающих наших выпускников последних лет. И печально при этом то, что наши выпускники, выступая сегодня на сцене, очень многие читают ту программу, которая была подготовлена ими еще в академии. Это, значит, говорит о том, что когда они приходят в театр, что практически во всех театрах не существует такой востребованности в том, чтобы актер владел художественным словом. Новых работ нет. Новых работ нет. Нет, наверное, в театрах нет такой востребованности. И я уверена, что те, кто сегодня принимает участие, это их личная заинтересованность. Что это, кто там готовил новые какие-то работы, это были работы, подготовлены непосредственно самостоятельно каждым актером. И не чувствуется здесь участие режиссера, художественного руководителя. У меня такое ощущение. Авылыма кайткан сайын, мин картларның бер артлы дөньядан китә барганын күрәм. Быел япа-ялгыз, бөтенесе шул исәптән бердән-бер улы тарафыннан да онытылган София апа үлде. Ә бит аның улы булмавы да ихтимал иде, бик ихтимал иде. Юк, ул туды, законлы иреннән туды, шулай да малайның югалуы мөмкин иде. София апаның ире Газиз абыйны бала 5 айлык булгач калага больницага салдылар. София апа ире янына барып кайтырга җыенды. Аның бер кайчан да авылдан чыкканы, бер тапкыр да поездга утырганы булмады. Поезд кузгалгач, сабыйын биләвеннән чишеп вагон сәкесенә салды. Анысы ни тирә-ягына ялт-йолт карап елмайды да тавыш бирде. Вагон буйлап ниндидер бер хатын китеп бара иде. Ой, нинди матур бала, нинди сөйкемле мала, диде ул соклануын яшермичә. Ханым, мөмкин булса, иремә күрсәтеп килим әле. Ул да бәләкиләрне бик ярата. Куандырыйм, диде хатын бераздан. Без менә күрше вагонда гына. Ярый, диде София, үзенең сабый өчен горурлык тойгысы кичереп, үзе моның баласы юктыр ахыры, шул кадәрле дә ылыкмас иде дип уйлап хатынны жәлләп куйды. Байтак вакыт үтте. София бернинди начарлык уйламый, сабыр гына улын китүрләрен көтте. Шулай да бераздан ул күрше вагонга китте. Әллә 5, әллә 6 вагоны үткәч кенә теге хатынны тапты София. Ул вагонсыз китель кигән ир янында аның баласын имезеп утыра иде. Менә сиңа кирәк булса дип аптырады ана кеше. Баламны бир, диде София. Хатын Софияга борылды, күзләре ялтырап китте. Ирнең иреннәренә мыскылы елмаю ягылды. Ул София янына әйләнде дә кычкырып җибәрде. Сиңа нәрсә кирәк? Бәй, баламны бир, дип кабатлады София. Ул хәлнең җиддилегенә төшенде. Нигә генә биреп җибәрде икән? Биргән хәлдә дә күптән килергә кирәк иде. Кара, ниндидер исәр бишә минем баланы алырга җыена, дип кычкырды хатын тирә-ягына каранып. Поезд зур станциягә якынлашты. Хатын бала белән алга атлады, ә ире Софияның юлын каплады. Поезд туктау белән хатын тиз генә төште дә калага ашыкты. Һәм шунда София, әгәр дә хәзер вагоннан чыга алмаса, үзенең сабыйын югалтачагын аңлады. Үзендә ярсу ана көчен тоеп, ул яшьтән үксәнә, көрәк, балта тоткан җир сөргән. Ирләрчә көчле, гайрәтле София үзенең алдына барган ирне җиңел генә читкә этте дә вагоннан сикерде. Йөгерә аты китеп барган хатынны куып җитте, тегенең кулларыннан каты итеп эләктереп алды да кычкырып җибәрде. Баламны бир! Җибәр, юкса хәзер милиция чакырам, диде хатын шәрелдәп. Бу сүз Софияны айнытып җибәргәндәй булды. Чынлап та, монда милиция, закон сакчылары көчсезләрне яклаучы булырга тиештер лабаса. Милиция, бир баламны, милиция, дип кычкырды София да. Тавышка кешеләр җыела башлады. Ниһаять милиционер пәйда булды. Монда нинди тавыш? Без әле генә поезддан төштек. Монау исәр бишә бәйләнде дә безнең баланы алырга итә оятсыз. Һич котылырлык түгел. Безне шуннан коткарсагыз иде, дип аңлатты хатын кабалана. Без менә өчәү, ирем, үзем бала. Ул кем? Кайдан килеп чыккан бишәсең? Үзегезнең бала икәнен ничек исбат итә аласыз? Ничек итеп? Менә
Хатын тушын açtı, тулы күкрәген чыгарды да аны сықты, именнән сөт атылды. Баласыз хатынның сөте буламы, ә? Әйе, ул бик тә дөрес. Шул ук вакытта мәкерле юл тапты. Авыл бишәсе чит ирләр алдында бер кашанда имен чыгармайчак. Иптәшләр, безгә бәйләнүгезне туктатасызмы, юкмы? Борчылудан хатынның сөте югалу ихтимал бит дип кыюгын әйтеп куйды ир кеше. Без поездга соңлыйбыз. Олпат ирнең сүзе милиционерга тәэсир итте. Сезгә китергә мөмкин диде, ә Софияга, ә сезгә бераз тоткарланырга туры килер. Ир белән хатын милиция бүлегенә чыктылар да поездга ашыктылар. София да гайрат табып алдындагы милиционерны читкә этте дә бүлмәдән атылып чыгып йөгерде. Әмма ир моның килгәнен күреп аны тотып алды. София аннан ышкынырга тырышып этте тешләште, шул мәлдә поезд кузгалды, хатын бала белән ишектә кирип өлгерде. Ир Софияны артка этте дә бөтен көче белән поездга таба йөгерде. София аның артыннан, ир ишеккә сикерде. София ишеккә җиткәндә генә проводница ишекне шап итеп япты да бикләп куйды. София тотынып менә торган тимерне генә эләктерергә өлгерде һәм поезд аны шул килеш алып китте. Башта ул йөгерде, поезд тизлеген арттыргач асылынып барды, әмма көчле крестьян куллары тимерне ычкындырмады. Бер кулы белән генә эләгеп асылынган көе ул байтак юл үтте. Аннан көч хәл белән аякларын баскычка күтәрде. Булай азрак җиңелрәк иде. Каршы җил аны кечкенә генә баскычтан йолкып төшерергә тырышты. Өзгәләде, яңгыр яурга кереште, кургаш кебек авыр тамчылар аны йөзенә, кулына бәрде. Бер кат кына күлмәген лышма су итте, салкын сөякләренә кадәр үтте. Ниһаять, еракта каланы утлары күренде. Поезд тизлеген киметте һәм күпмедер вакыттан соң станциягә килеп туктады. Вагонның ишеге ачылу белән София ишкә тымырылды һәм аның баласын күтәреп чыгып килгән теге икәнең алдына басты. Ул үзе башыннан аягына кадәр су булган, ышыган, агарган, мәхәббәт һәм нәфрәт белән тулы ачылу күзләре белән аларга текәлде. Теге икән моны көтмәгән иде, шаккатты. Хатынның күзләренә яшь тыгылды, иренең йөзенә караңгылык япты, күзләрен читкә алды. Баламны bir, калтыранган калын тавыш белән эндәште София. Бир дип боерды ир хатынына. Баласын күкрәгенә кыскан килеш хатын кинәт үксеп елап җибәрде дә буыла-буыла сөйли башлады. Тыңла мине, зинһар өчен тыңла, нигә шулай кыланганымны, бәлки аңларсың. Балам үле туды, бүтән бер кашанда балам булмаячак, диде врач. Без Уфага бардык, анда дедомнан бала алу була дигән иделәр. Мин синең сабыйны күрдем дә, яраттым, имимне капкач эридем дә киттем, бир сабыйыңны. Син әле яшь тагын табарсың, акча бирербез, сагынсаң безгә килеп йөрерсең, туганлашырбыз, ялынам, инәләм, телисеңме, тезәнәм. Бала таба алмасам, ире мине белән яшәмәячәк, китәчәк. Ә минем аны югалтасым килми, бир сабыйыңны, бир. Юк. Акылынан шашыр чиккә җиткән София сабыйына омтылды. Баласын кочаклады да вагоннан атылып чыгып йөгерде. Соңыннан тыл калгач София улын ялгыз үстерде. Берәр төрле бәхетсезлек килеп чыга күрмәсен дип улы өчен мәңге куркып яшәде. Матур бөтен кисәк аңа үзе тишек-тышык таерды. Баласын югалта язган вакыйга әледән-әле исенә төшеп торды. Үзенең вагон тышында барган сәгатьләрен хәтерләп, тәннәре чымырдап куйгалады. Әйе, шәп кына йомшаклык күрсәтсә, бармакларын җибәрсә, сабыйыннан мәңгегә колак кагыр иде. Ул бердән-бер улын ярата, һаман ярата. Өметен акламаса да ярата иде. Үзен ташласа да, хатлар язмаса да, сирәк кенә кайткалап, исере килеш авыл урамы буйлап йөргәндә дә, һәм пенсия акчасын эчеп бетереп яңадан улаккан вакытларында да ярата иде. София апа шым гына үлде. Күршеләре кабер казыды. Кипкән җиңеләй калган гәүдәсен юды, ак кәфенгә төрде. Улына телеграмма бирделәр. Аны көттеләр. 2 көн карчыкның мәйте үзендә ятты. Көтеп ятты. Әмма улы кайтмады. Без бит барыбыз да хәзер манкортка әйләнеп барабыз. Телебезне белмәйбез. Әле ярый теге әнисе татар, әтисе урыс, башкорт, урыс, шундый семьялар булса инде, вроде бы простительно, белмәү үз телеңне. Ә менә татар гаиләсе, әтисе дә татар, әнисе дә татар, башкорт гаиләләре, әйме, белмиләр телләрен. Ул гаиләдән тора менә. Гаиләдә без бәләкәй вакытта минем Марат агайым бар иде. Ул нәрсә әйттең? Мин урысча берәр сүз эндәшсәм, нәрсә әйттең? Аңламадым.
Обязательно үзебезнең телчә әйттерә торган иде. Бала чага бит инде ул урамнан кайта да урысча сөйләшә. Үз телеңне онытмаска кирәк. Теле булмаганның иле юк дип әйтәләр бит инде. Без телебезне югалтсак, халкыбыз да юк, илебез дә юк дигән сүз. Бик кирәк әйбер менә, шушы әйбер бик кирәк. Әле бәләкәй вакытта да менә минем әтием башкорт, әнием татар бит инде. Һәр вакыт сорыйлар иде. Кызым, атаеңны күбрәк яратасыңмы, әниеңне күбрәк яратасыңмы? Икесегезне дә диядерим мин. Шуның өчен менә мондый уртак гаиләләрдә дә ике телне дә белергә кирәк. Югыйсә без өченче телебезне генә беләбез, урыс телен генә беләбез. Үзебезнең менә туган телебезне белмәйбез. Телевидениедә дә әнә шул сүз ярышлары булсын иде. Булсын иде менә җыр ярышы гына, бию ярышы гына түгел, сүз ярышы булсын иде. Бик теләк шушындый зур. Менә бүген тетрәнеп нитеп утырдым, менә әйтәм, нишләп аз катнашалар. Мондый конкурслар бит инде ул 3 көн барырга тиеш. Турлар белән узып, номинациялар белән, возрастларның аралары булырга тиеш. Менә, допустим, яшьләр до 25, бит, шуннан соң второй 25-40, шуннан соң от 40 и далее булсын иде, потому что кеше бит инде ул актер үсә бара, аның мастерствосы арта. Ул менә бу хәзер балалар белән чыгып, хәзер актерны да, баланы да бер рәттән баһалап булмый. Киске табан сержант Любомир Зухты тағылай яуап алырға келтірділер. Түн ортағында хуғыш техникаға бронетранспортерға ултырып, часовойды алдап, частан есек, нең әкетуін лейтенант менен майор яна бір қатасы қыланылар. Еліг әйткендеріне сержант Любомир хис бір немелі өттей алманы. Әйе, Дүсінбаевты алдап кеттім. Мақсатым бейсәмді көруіні. Әйленіп қайтқанда бір аласық темірдінде бір кәзе тапаттым ғайыбым шол тип ғығым тайғаны. Хин зух әлі яусың, әлі диванаһың. Ниндей хәтәр эш қылғаныңды саққына бұл хал аңламайһың мені. Дезертир хин зух, дезертир. Хин мәлі дезертирдің кебе екенін білмейһің ме, тені майор? Юк. Мин дезертир? Он бит қасқан кіші дезертир бола. Әмен бит кеттім де қайттым. Любомир өзінің енайеті шемеуіне ихлас инанайыны. Язух, тағыла бірей әйтір хүдің бармы? Майор уға көтәріліп ұзақ қарап тұрды. Юк, иптеш майор. Алып кетігіз деп бойырды майор. Һәм Зухты гауп вақтаға алып кеттілер. 19 сағат 30 минуттан трибунал ултырышы болды. Ултырыш одаққа худылманы. Приговорды Зухқа қысқырып оқынлар. Сержант Зух Любомир Дмитриевич по закону военного времени приговаривается к высшей мере наказания – расстрел. Приговор немедленно привести в исполнение, обжалованию не подлежит. Хақлауды бригаданың разведка взводына, яғни Янтимир Байназаровқа тапшырдылар. Иртенсәк, өлім сәсөсі көбәктер Янтимир Байназаровтың әмірі бойынса бүтінлей тифкәрі яққа, ол тілемеген яққа барып тұтқаласақ, әжәл пулялар фашист йөрәгіне түгіл, оның ватандашы йөрәгіне барып тұтқаласақ. Бәлки бұл қотыз қыз вазифаның құтылу юлы бардыр. Барыға лайтыргейні, иптәш комиссар, бұл іш менің қолымдан келмей, құтқарығыз мені. Рұқсат етігіз, лейтенант Байназаров. Комиссар Зубков хекесетінен аяқтарын әлендіріп түшірді. Иптәш комиссар, мен ертеге
сержант зухқа тұтқап автоматтан атыға команда береге тейшімен. Мен ол команданы бере алмайым. Менің әлі бергені фашисті атып өлтіргенім yok, өлтірге үлгірменім. Әнесегінде мен тәу башта өйлебеден кішіні өлтірге тейші, иптәш комиссар, менен болмай, башқа бір әуге апқарығыз. Демәк, хиңе ауыр бұлыш. Хин кім? Хин разведка взвода командирі. Хиңе хәрби бұрыс өкілетілген. Әхин ол бұрысты бысырақ, қанлы теп башқарыға атқарға ойлағыңында лейтенант Байназаров. Он бит аңла, ол дезертер. Ақ берсеткенде бысыратудан қорқағыңында. Бар, хілеге ағдып жүріме. Лейтенант Байназаров бүті күсін еп, қарбедерсе қопшы бұрылып, сығып кетті. Тек қояш сығу менен автоматтарын тұтқаған 4 конвайыр ағаттында ақландың арғы мөшінде зоқ көрінді. Язайын сұқыр сетіне келтірі баттырдылар. Камбрик бұрылып сафтарға көл ерітіп сықты. Яугердәрім, яудаштарым менің, біз бүгін бір сержант зуқтығына түгел, бүтән бәғзі бір әудерді әлі болған баш-баштақлықты, алғынлықты, ерке халқылықты, яупызылықты атып өлтірәбіз. Еңеуге әлгәші өсін, дұшманыңды аямаққа. Дұшманыңды аямасы өсін, өзіңді аямаққа керек. Ватан фатихала боласақ. Әйен Темір Байназаров тек бір хүлгені қысқырды. Огонь! 4 автоматтың да көбегінен сытырлап ялқын бір күліп сықты. Любомир Зух. Біздің Любомир Зух. Ол бүгіліп, сайқалып тұрмай. Ел аударған арыш күлті әмақ өз қабіріне құланды. Тек ярты сәғаттен приказ болды. Бүті бригада дәррәу көтәріліп аяққа батты. Айрым подразделениялардың әр бірі білдәлеген уақытта қозғалды. Хуғыш шылышы якынлашқандан якынлаша. Это произошло весной, года через 3 после войны. На очередной трамвайной остановке в вагон вошла женщина и мальчик, оба в поношенных пальтишках и в старой обуви. Голову женщины покрывал простой русский платок. На мальчике была большая, явно чужая серая кепка. Ему, не задумываясь, можно было дать лет 9-10. Возраст женщины определить было трудно. Худенькая, с печальным взглядом больших серых глаз, с усталым болезненным лицом, она выглядела пожилой. Но в то же время чувствовалось, что женщина сравнительно молода. Кондуктор, увидев их, как вошли они в вагон, крикнула: «Кто там с передней площадки? Платите за проезд!» Женщина наклонилась к мальчику и что-то сказала ему. Кивнув знак согласия головой, он стал протискиваться сквозь ряды пассажиров, стоящих в проходе. Потоптавшись на месте, он негромко произнес: «Тетенька, провезите нас, пожалуйста, бесплатно, а то у нас всего 20 копеек осталось, а мама больна, ей трудно пешком идти». Многим показалось странным, когда кондуктор грубо ответила: «Много здесь вас бедных, платите с вашей мамой, а то высажу на следующей остановке». Мальчик опустил голову и повернулся. «Обожди, малыш!» Майор, сидевший около, достал 3. «Дайте 2 билета». «Спасибо, дяденька», прошептал мальчик, получив билеты. Майор взял у полногрудой красивой брюнетки, видимо, жены, сумочку, достал плитку шоколада и протянул мальчугану. «Что вы, дяденька, не надо!» – запротестовал мальчик, заливаясь густым румянцем. Но майор насильно сунул плитку шоколада
в карман пальтишко мальчугану. Мальчик чем-то понравился ему. «Откуда ты, малыш?» – спросил майор. «Из эвакуации», – серьезно ответил мальчик. «Когда началась война, мы жили в Ленинграде, а потом нас эвакуировали». «А у тебя кто здесь, отец, бабушка?» – продолжал интересоваться майор. «Нет, мама говорит, что папу убили, он сразу на фронт ушел, а бабушка померла. Теперь мы к одной тетке приехали». К разговору майора с мальчиком прислушались все пассажиры. Виктор дернул мужа за рукав брюнетка. «Мальчика ждет, мама, пусть идет». Мальчик сделал движение уйти, но майор осторожно взял его за рукав. «А как тебя зовут, малыш?» «Меня?» Из-под длинного козырька кепки взметнулись брови. «Вова?» «Вова?» переспросил майор. «А сколько лет?» 10. 10. Снова переспросил майор. Виктор снова дернул муж за рукав брюнетка, но майор не обращал на нее внимания. Он пристально всматривался в лицо мальчугана, как будто решал какую-то сложную задачу. Потом, проглотив подступившийся комок горло, он произнес: «А твою маму звать Люба?» «Да», — обрадовался мальчик, осветившись улыбкой. «А вы откуда знаете? Вы, наверное, мамин знакомый». Но майор не ответил. Он резко встал. Пассажиры с удивлением смотрели то на мальчика, то на майора. «А ну, сынок», — сказал он решительно, — «веди меня к своей маме». Приподнялась и полногрудая брюнетка. «Виктор, это уже чересчур». Но майор стал протискиваться вперед и вышел на площадку. Женщина в платочке смотрела в окно. «Мама, я взял билеты». «Билеты?» Женщина в платочке обернулась. И вдруг без того ее бледное лицо побледнело еще сильнее. Она почти с ужасом глядела на майора. «Люба!» – прошептал майор. «Любаша!» Он схватил худенькую женщину за плечи и прижал к себе. «Милая, дорогая!» «Что это значит, Виктор? Объясни сейчас же!» – громко произнесла брюнетка. Но майор гладил голову женщины в платочке и что-то тихо-тихо говорил. Весь вагон превратился в слух. На глазах людей происходило что-то необычайное. Женщина в платочке долго не могла вымолвить ни слова. Потом, отстранив слабыми руками майора, она усталым взглядом обвела стройную, красивую брюнетку его. Нет слов. Она была потрясена встречей, но укоренившись в течение многих лет в сознании то, что этот человек пропал для нее безвозвратно, вытравила в душе всякую веру в возможность счастья. Ей казалось, что жизнь уже нельзя начать сначала, что лучше идти по той дороге, которую предначертала суровая судьба. Мальчик толком ничего не понимал, он смотрел то на мать, то на майора. Трамвай 2 раза останавливался, но никто не хотел сходить, всем хотелось знать, чем это кончится. «Бог с тобой», — наконец произнесла женщина. Голос ее дрожал, в глазах стояли слезы. «Живите, как знаете, а я не буду вам мешать. Видно, судьба». «Черту!» — воскликнул судьбу и майор, и судьбу, и... Он снял с плеча руку брюнетки и, повернувшись к ней, произнес: «Да ты понимаешь, ведь это моя семья, которую я считал погибшей». Он подхватил мальчика. «Слышишь, я твой отец, слышишь, папа?» «Ты мой папа», — не верил мальчик. «А разве тебя не убили?» «Папа, черт побери, живой папа, и никуда вас не отпущу». Трамвай остановился. «Идемте», — сказал майор, — «наша остановка». Женщина в платочке не шелохнулась. Майор опустил мальчика и взял ее на руки. Женщина слабо сопротивлялась, но потом затихла. Не было ни одного человека в трамвае, который бы остался безразличным происходящему. Кое-кто, не стесняясь, утирал платочком глаза. Майор сошел с трамвая и, как драгоценную ношу, нес в руках худенькую, хрупкую женщину. А рядом, стараясь не отставать, семенил мальчик. Люди расступались и давали дорогу. Время сейчас такое, время очень непростое. И я еще думаю, что масса людей заинтересована в том, чтобы серьезное слово ушло с экранов, чтобы серьезное слово ушло с радиоволн. Вы вспомните, ведь был театр у микрофона, да? Какие замечательные передачи были, да? Куда-то делась радионяня, да, которая воспитывала юных радиослушателей, да, и людей воспитывала. Да?
Да? То есть, очевидно, то ли это по недальновидности, то ли это злокозненность какая-то, которая намеренно вытравляет художественное слово и вообще слово, человеческое, живое слово из масс-медиа и со сцен и так далее. Вы посмотрите, как стали разговаривать дети. Разговаривают короткими, простыми предложениями вперемешку со сленгом. Сложно подчиненное предложение на слух ими не воспринимается, они теряют мысль, с чего предложение началось и чем оно закончилось. Они не в состоянии проследить его. Очевидно, так нужно кому-то. Или это недосмотр и халатность. И тем более приятно и правильно то, что наш союз очень обеспокоен тем, чтобы конкурс был и чтобы люди занимались художественным словом.